Жиназа намазы кешеләр өчен фарыз кифая болып тора. Аның тәртибі мәйетне қиблаға, имам қашына, башы уң яқта, ә аяқлары сул яқта қала тырған хәлдә қойу. Имам ират мәйетнің башы турысына баса, ә хатын қызның ортасына. Женаза намазы дүрт тәкбір білән уқыла. Хәр бір тәкбір сайын құлларыны көтерәбіз. Birinchi täkbirдән соң Фәтха сүрасын оқибыз. Ikkinchi täkbirдән соң Пәйгамбәребезгә сәллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәлават әйтабыз. Üченче täkbirдән соң мәйиткә ихластан дыға қылабыз. Сүннәтдә килгән дығадан булса, хәерлерек. 4-нче täkbirдән соң бер басып торабыз да, уң якка сәлам берип һәм қай бер хәдисләргә таянып сул яққада салам бирергә була. 4 ай үтеп төшкән балаға, шулай уқ жиназа уқыла. Хәдиистә килә, төшкән балаға жиназа үтәгіс һәм әти әнисенә истиқфар рәхмәт шәфхәт сырағыс. Йырақ ирешеп булмаган сәбәпле жназа уқылмаған мәйеткә шулай уқ жиназа уқу кирәк. Нишек итеп пимбәреез Солялаһуали хиивестәлләм нәжәшигә уқып бізгә урнәк қалдырды. Кеше саны нишек күберәк болса, шулай хәйерлерәк. Шінки пианбәребез Солла һуали хиестәләм әйтте. Әгәр бер мәйеткә йзгә тулған төркемнің хәр берсе шәфәәт етә, дығалары қабул булмый қала алмас. Кәфер кешегә жиназа уқу тыйыла. шінки: Аллаху Субханаху ва Тааля әйтә: "Мәңгә аларның үлгән берсенә җиназа укыма, һәм каберенә дә барып басма, чөнки алар Аллаһка һәм аның расулына кифрлек кылдылар һәм шул хәлдә үлеп фасиклар булып киттеләр".